Мин кыярлар утырттым зур бакчага, туйдым deyip сатып алып акчага. Мин бәрәңгә утырттым ярты гектар, бәрәңгенең файдасы бар. Балалар, biz kaya barabız? Без бакчага барабыз. Папа, а почему там пишется Че, а ты говоришь Ще? Буква Ч. Произношение сложного звука Ч. В татарском языке практически нет. Он употребляется лишь в заимствованиях, а также некоторых диалектах. Буквой Ч в татарском языке приблизительно обозначается звук Щ. Или то, что в русском языке обозначается буквой Ща. Vakşa, Эшек, şey, Чупрек, şigündür, Щавур, Бакша, Шешек, şey. Шей. Kızım, biz onda ne işleybiz? Эшлибез. Ay sen oğlum onda ne işleysin? Мин шашлык алгам. Jir kazıyız, Айе, su sibebiz, айе, uturtabız. айе. Dağın oğlum, Ягодыбыз. yağ itebiz. Мин шөгендер шәштем койма буена, шөгендер белән сыерлар туена. Кишер шәштем бер бик матур урынга, кишер ашап яшәп була. Oğlum, sen ne işleysin? Мин утым кисәм. Молодец oğlum. А ти син не эшлисең? Мен отын кисем. Дамир ол не işli? Ул су себе. Ses, neşli ses. Biz jir kazıyız. Oğlum biz ne işleybiz? Без бәрәңгә утыртабыз. Дамир, Чё? sen ne işleysin? Мин шашлык. Şaşlık kızdırasın. Кишер ашап яшәп була. Бакча түгел мөгъҗиза, күршеләр парабуза, никтер исәнләшмиләр, баеп бетте бу диләр. Бакча түгел мөгъҗиза, күршеләр парабуза, никтер исәнләшмиләр, баеп бетте бу диләр.